кешеләрне күрү белән үз йортына кача ул. Әкрен генә атлап йөри. Иртә кичен һәм төнлә. Беләсезме, дуслар, бу кем була? Әлбәттә Ташбака. Ләкин аның безнең тапшыру белән бернинди дә бәйләнеше юк. Чөнки без үзебезнең тапшыруыбызда сикерәбез, узышабыз, йөгерәбез һәм башкалар. Сәлам, дуслар, эфирда уймак тапшыру һәм без башлыйбыз. Туктале, син һаман безне Ташбака дип уйлыйсыңмы? Хәзер барысын да кире исбатлап күрсәтәбез. Командаларыбыз, бирегә килегез. Менә алар безнең өлгерләребез, җитезләребез йөгереп тә килделәр. Ничек кәефләр? Шәп! Алда гөлһә, монда рәхәт шуна белһә. Алда гөлһә, монда рәхәт шуна белһә. Сезнең кәефләрегез бик яхшы икәнен күренеп тора. Әйдәгез сезнең белән танышып китәбез. Сезнең командагызның исеме ничек? Алтын мирас. Ни өчен Алтын мирас? Чөнки без акыллы һәм татар телен яхшы беләбез. Без бу гасырның алтын мирасы дип уйлыйбыз. Менә хәзер уен вакытында тикшерербез әле. Сез безнең мирасыбыз микән, әллә юкмы икән? Ә менә көндәш команданың исеме ничек икән? Куяннар. Ә ни өчен куяннар? Чөнки без шундый ук тиз һәм җитез. Менә уен вакытында сезне дә карарбыз әле, сез нинди җитез һәм нинди өлгеркәйләр икән безнең. Әйе, киттек димәк. Алга. Минем исемем Эльвина, миңа 13 яшь, мин фортепианода уйныйм, яратам биергә, музыкаль мәктәпне бетерәм. Мин уймак тапшыруга җиңер өчен килдем. Минем исемем Амир Биктимиров, миңа 10 яшь, мин 70-нче мәктәптә укыйм. Мин самурай клубында карате белән шөгыльләнәм. Минем исемем Сәйдә, миңа 12 яшь, мин флейтада уйнарга яратам һәм җырларга яратам. Минем исемем Данияр, миңа 13 яшь, мин 6-нчы Казан кадет мәктәбендә укыйм. Мин яратам футбол уйнарга һәм гитарадан уйнарга өйрәнәм. Әлеге тапшырудан кызык уйнар көтәм. Минем исемем Алсу, миңа 13 яшь һәм мин кечкенәдән үк җырларга, биергә, пианинода уйнарга һәм төрле уеннар уйнарга яратам. Бу тапшыруда җиңергә телим. Минем исемем Айвар Сахабудинов, миңа 12 яшь һәм мин кадет мәктәбендә укыйм. Җырларга һәм курайда уйнарга бик яратам. Әлеге тапшыруга кешеләрне сынап, яңа дусларны табырга килдем. Менә беренче турны башларга вакыт та җитте. Командалар, сез уеннар уйнарга яратабыз дип әйттегез. Ә нинди уеннар уйнарга яратасыз? Волейбол, Баскетбол, теннис, пионербол. Әлеге турда уйнау өчен сезгә хәзер команда бер кешене сайлап алырга кирәк булачак. Кемне сайладыгыз? Амирне. Нигә Амирне сайладыгыз әле? У егет һәм у тизрәк. Ә менә көндәш команда кемне сайлады икән? Кемне сайладыгыз? Данияр. Мине. Нигә Данияр сине сайларга булдылар әле? Чөнки алар бераз генә курыктылар. Димәк алар куркып калдылар беренче турда. Син безне шулай мин катнашам, мин җиңәм дип. Ышанасыңмы соң кешеләреңә? Әйе. Хәзер сезгә лавудан сикергә туры киләчәк. Сезгә анда командагыз ярдәм итәчәк. Ул сезнең ташчылар булачак. Сез безнең сызыгыннан Б сызыгына барып җитәргә тиеш буласыз. Мин вакытны кушачакмын, сез көндәш команданың вакытына караганда тизрәк килеп җитәргә тиеш буласыз. Ләкин алай барысы да җиңел түгел шул. Чөнки сезнең аякларыгыз бәйләнгән булачак. Сезнең командагыз шулай торып куячак ташларны, алар безнең кагазлар булачак. Барысы сезгә 10 кагаз биреләчәк. Сез шулай итеп сикереп, сызыгына, Б сызыгына барып җитәргә тиеш буласыз. Кайсы команда беренче башлаганын белер өчен сезгә хәзер ярдәм итәчәк безнең гадәттәге уеныбыз таш, кагаз, кайчы. Мешкә 0, димәк безнең хәзер башлаячак. Кайсы команда? Син, нинди команда? Куяннар. Куяннар. Әмир әз генә читкә китеп карап тор, ничек безнең куяннар сикерәчәкләр икән. Димәк, хәзер мин вакытны карыймын. 3, 2, 1, киттек. Әфәрин! Безнең Даниярыбыз 3 минутта 30 секундта тиз генә безнең лаваны сикереп чыкты. Ничек булды уен? Нәрсә савыр булды? Сикерергә. Нәрсә сикергә? Ныгытып сикергәме? Да.
Команда сиңа ярдәм иттеме соң? Әйе. Менә көндәш команда безнең ничек сикерер икән? Әмир. 3, 2, 1, киттек. Юк, безнең әз генә чыкты, кире артка берне сикерәсең. Чөнки әгәр син таштан төшәсең икән, кире сиңа чыгарга кирәк булачак. Кызлар, тизрәк әйтегез, чөнки сезнең вакытыгыз бара. 1 минут узды. Ике минутта 10 секунд. Күрдегезме, ничек сикерде тиз генә? Әйе. Нигә ул шо тиз сикерде икән? Белмим. Ничек алай килеп чыккандыр белмибез, ләкин безнең бик тиз генә иттереп сикереп килдең. Ничек булды сикерүе? Кыен булдымы, авыр булдымы? Авыр. Менә синең кагазларың җитә, менә аларныкына җитмәде. Ничек алар кире алып килделәр кагазларны. Ләкин менә алдагы турда безнең командаларыбыз нинди үзләренең нәтиҗәләрен күрсәтәләр. Бик тиздән без киләсе турга киттек. Беренче турның нәтиҗәләре буенча безнең куяннар әз генә артка бара. Әлегә кадәр исәп безнең 1-0. Безнең хәзер икенче турны башлап та җибәрәбез. Командалар, сездән сорыйсым килә, сез караңгыдан куркасызмы? Әйе, куркам. Нәрсәгә куркасың караңгыдан? Анда албастырулар бар. Димәк, син караңгыда кемнәрдер йөри дип булып куркасың. Менә көндәш команда куркамы? Юк, без курыкмыйбыз. Карагыз, әле әйтерсең сөйләшеп куйганнар. Нигә курыкмыйсыз караңгыдан? Чөнки анда бер нәрсәдән дә куркырга кирәкми бит. Албасталар да юк. Безнең әлеге тур караңгылык белән бәйле булачак. Сезгә хәзер әлеге турда катнашу өчен командагыздан бер кешене билгеләп алыгыз. Пыш, алар сөйләшәләр, бәхәсләшәләр. Сезнең әле әзер кем? Әйе. Кем булачак? Алсу. Алсу нигә сине? Син караңгыдан курыкмыйм дигәнгә әле син сайладылармы? Әйе. Бу вакытта безнең көндәш команда сайлады микән кемне? Әйе, мин. Сине сайладылар. Нигә сине сайладылар? Чөнки мин куркам, хәзер минем Синең хәзер куркуны җиңәчәк без инде. Уенның кагыйдәләрен аңлатам. Без хәзер сезнең белән сукыр тышкан уенын уйнаячакбыз. Син керәсең әлеге әйләнәгә, һәм синең янга синең команда түгел, көндәш команданың кешеләре керәчәк. Синең күзләрегезне бәйләячәкбез һәм шулай ук вакытны кушачакбыз. Син тизрәк арада көндәш команданың кешеләрен шушы әйләнәдән чыкмыйча гына тотарга тиешсең. Әгәр син әйләнәдән чыга башласаң, мин сиңа әйтәчәкмен, син кырыга чыгасың һәм сине яңалык гире кертәчәкмен безнең кояшыбыз эченә. Синең максатың тиз генә әз вакыт эчендә көндәш команданың кешеләрен тотып бетерергә кирәк. Һәм син тотып бетерү белән соңгы кешене без вакытны туктатачакбыз һәм шулай итеп кемнең кайсы команданың җиңгәнен беләчәкбез. Ләкин бу уенда да безнең кайсы команда беренче башлаячагын белер өчен безгә безнең иң яраткан уеныбыз таш, кагаз койчы ярдәм итәчәк. Суефа. Тиздән беләбез кайсы команда җиңәчәген. 2-2. Суефа. Ох, кыза вакыт. Шулай иттереп безнең кайсы команда башлый? Алтын мирас. Алтын мирас башлаячак. Алтын мирас безнең кояшыбыз әйләнәсенә кер. Егетләр, сезгә кояштан чыгарга ярамый. Әгәр дә үзегез кояштан чыгасыз икән, сезне уеннан алып куячакбыз. Без хәзер шулай иттереп вакытны кушабыз. 1, 2, 3, киттек. Айвар, син безнең кояштан чыгасың? Вакыт бара. Аха, син безнең чыктың әйләнәдән, курыкма. Аха. Тизрәк тутырга кирәк. Чөнки вакыт бара. Аха, Данияр ияләште монда. Хәзер үзен хуҗа кебек хис итә, рәхәтләнеп йөри, курыкмыйча. Аха, тиеп тә китте безнең Даниярга. Вакытны туктатабыз. 1 минутта 36 секундта безнең әлеге командабыз җиңде. Бу турда да алар җиңәрме? Бик тиздән белербез хәзер, чөнки безнең икенче сукыр тышканыбыз әзерләнә. Кил монда, якынгарак. Ничә бармакны күрәсең?
Bilmiysen, ay xaylakar, balki menda shinabda ko'radir, bilmayman, lekin men qaradim, bir narsada ko'rinmaydi. Hazırmı Alsu? Әйе. Hazır bo'lsang, 3, 2, 1. Vaqtni qo'shdik, ketdik. Oh, shunday. Aha, bizning Emir o'yindan chiqdi qirga ket. Alsu o'yin davom etadi, chunki bizning Elvinali hamon quyoshning ishida. Mana ishmasam 12 sekund ishida tezgina tutib olding. Mana sen bigrakda quyon tugul bo'lasan, bizni suqirtishgan. Komanda o'zingizning ismingizni o'zgartsangiz bo'ladi, chunki siz suqirtishgan ham 12 sekundda bu meni qolsa rekord. Haligi turda bizning hisoblar tegizlashi. 1-1. Mana 3-turda kim yengar ekan? Bek tezdan bilamiz. Komandalar ketdik. Nihayat 3-turga kelib yetdik. Komandalar, aytingizlar, mana siz bilasizmi, dunyoda skalkalkada sikrib rekord qo'ygan kishini? Yo'q, eshitganimiz yo'q. Eshitganingiz bo'lmasa, hozir aytaman. Haligi rekord qo'yishi kishi Yaponiyadan. U 30 sekundda 162 topor skalkalkada sikrgan. Ya'ni u 1 sekund ichida, ko'z oldingizga keltirasiz, 1 sekund ichida 5 topor skalkalkani aylantirgan. Haligi turda bizning oldagi turlarda qatnashmagan kishi qatnashgan. Kim qatnashmadi? Bir zo'r odam olg'a. Haligi turda bizning kim birinchi boshlar ekan? Oyvar. Nega Ayvar boshlarga ekan? Kimin quyuroq? Aha, sen qo'yim bilasan, yashab qo'ydingiz Ayvar birinchi boshlayshaq deb. Yo'q. Nega sen boshlasang keldi Ayvar? Chunki men yigit ham men quyuroq. Hozir sen skalkalkada sikrashaksan, olgansandir endi, lekin o'zingga tugul. Sen haligi turda jingarga yoki jingalarga komandang yordam etishak. Ular skalkalkani ikki yoqdan tutib turashaq. Keligiz biriga yaqinroq. Biz sizga berashak, biz 2 minut vaqt. Shulay turib biz hozir vaqtni qo'shamiz. 3, 2, 1 ketdik. 1, 2, 3. Kelib chiqmay, nishlabdir? 8. 8. Yordam et, ay. Shulayda bizning vaqtimiz chiqdi. Ayvar, yaqinga kelali. Oljaganingni anglayim, sikrib qo'yan kibik bilan bigrak shulay sikirding. Sen bizni sikirding. 28 topqirdi kundash komanda. O'zingda sanab bordingmi? Yo'q. Sanab borman, tezroq sikrasing keldi endi. Yo'q, mana kundash komanda hozir nechik sikrar ekan? Siz hazırmi? Hazır. Aydagiz maydonchiqqa keligiz. Shulay turib 1, 2, 3 biz boshlaymiz. Ketdik. Bo'lmadi bir. 2 bo'lmadi. Bo'lmadi, mensa sikrib chiqmadi, vaqtingiz bora? 3, 4, 5, 6. Shulayda vaqti bo'yicha chiqdi, to'xtatamiz o'yinni. Men to'xtatdik degan vaqtda ularning necha bo'lgan edi? 30. 30. Topqir ular sikirdilar. Mana sizniki necha bo'lgan edi? 28. Ayy, sizning 28 shulay turib haligi turda bizni Oltin Miros komandasi jinggan. Mana kelasi turda kim jingar ekan? Chunki kelasi tur bizning eng muhim tur. Bek sizdan bilirmiz. Komandalar hazırmi? Hazır. Bizning endi hozir ikkinchi so'z ayy tugul. Shulay turib hazır bo'lg'achdan ketdik. Nihayat 4-turga kelib yetdik. Komandalar, sizga bizning o'yinlarimiz yoqadimi? Yoqadi. Haligi turda biz estafeta bo'lashaq bizning. Biz hozir shu maydonchiqda yugurashak, biz mikrofonlarni tutib tursangiz, men sizga hozir ko'rsatashakman, davom etib, yaraymi?
Күрсәтүгезчә бик авыр түгел. Әлеге турда кемнең башлыйсы килә беренче булып? Теләүчеләр юк. Нишләп тор? Куркасызмы ни? Авыр күренәме? Ярый, әгәр дә сезнең берегезнең дә башлыйсы килмәй икән беренче булып, мин саналмыш рәвешендә сезне сайлап алачакмын. Әке, бәке, кыек, сәке, майлы, ботка, эремчек. Син калып тор, энем, чык. Димәк, безнең беренче булып куян командасы башлаячак. 3, 2, 1, киттек. Карап торыгыз, Айвар безнең ничек йөгерә? Айвар. Әйдә. Давай. Алсу. Алсу. Данияр инде әзерләнде. 1-5 нәфәриннәр. Данияр безнең бигрәк җитез. Данияр, давай. Әйдә, Данияр. Бик әз генә калды. Һәм без вакытны туктатырга әзербез. Миңа 5-не бирәсең, һәм безнең вакытыбыз туктады. Гомуми вакытлар аларның 1 минутта 51 секунд. Әфәриннәр, 1-5-не. 5-не. Ә менә көндәш команда нинди нәтиҗәләр күрсәтер? Бик тиздән белербез. Вакытны кушабыз. 3, 2, 1, киттек. Сәйдә. Керде 5-не бирәбез. Икенче кешегә шулай итеп Әмир дә йөгереп китте. Нәрсә булган анда? Әмир әйдә. Әмир. Болды 5-не бирәбез, һәм икенче кешебез йөгереп китте. Эльвина. Кертергә кирәк тубыбызны. Тупның бердә керәсе килми әле. Вакыт бара, тизрәк Эльвина. Әфәрин, миңа 1-не 5-не бир. Команда бик яхшы вакыт күрсәтте. Ә синең беләсең киләме кайсы команда җиңгәнен? Бик тиздән белерсең, бездән аерылма. Шулай торып 4-нче турга нәтиҗә ясарга да вакыт җитте. Бары тик 4 секундка гына әз генә алдан килеп безнең Алтын Мирас командасы җиңде. Әфәриннәр, әгәр дә инде 4 турга да нәтиҗә ясак, безнең 3-кә 1 белән нәкъ шулай ук Алтын Мирас командасы җиңде. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Куяннар, сезгә бер дә моң салмаска тәкъдим итәбез. Сез безнең башка командаларны карап, аларга көч биреп утыра алачаксыз телевизордан. Шулай итеп, уймак тапшыру ахырына да якынлашты. Сезнең белән мин Фириза булдым. Достым, әгәр дә синең дә безнең тапшыруда катнашасың килсә, безгә гаризаңны җибәр. Без сине чакырырбыз. Шуның белән, пока-пока. Салют!